Шуңа күрә бу шөгыльне ташладым. Корсетны 25 яшькә кадәр кияргә кирәк. Әлегә умыртка үсеше дәвам итә. Мускуллар көчсезләнмәсен өчен давалау гимнастикасын ясый. Табиблар әйтүенчә, Илинаның хәле яхшыра. Хәзер иң мөһиме давалауны туктатмау. Как только у нее закроется зона роста, там через небольшой промежуток после этого, то... Үсеш зонасы тукталгач, сколиоз да бетәргә тиеш. Гәүдәсе хәзерге вакытта кебек яки яхшырак калачак. Хәзер яхшыру күзәтелә. Кызга 1 елы 2 елга давалану курсын узарга кирәк. Гәүдәнең актив үсеше бара. 4 корсет, физик давалау, массаж 545 мең сумга төшә. Гаиләдә бу кадәр акча юк. 55-42 номерына дети сүзен язып, без бергәләп ярдәм итә алабыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Ралина Абрамова, Ләлә Зайнуллина, Владимир Гурков, Татарстан яңалыклары.